Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Февральның уртасы да җитеп килә. Республикада рекордлы күләмдә кар яуы һәр бер кешегә кагыла торган җитди мәсьәләгә әверелде. Синоптиклар моның сәбәбе әле генә киткән циклон урынына икенчесе керү белән аңлата. Ольга дигән циклон Үзәк Россия территориясендә әле бу атна ахырына кадәр дәвам итә. Күп явым-төшемнәргә кискен суыту да өстәлде. Алдагы көннәрдә һава температурасы төнлә 20 градуска кадәр төшә. Бүген кар, урыны белән буран, көндез һава температурасы 15 градус салкын. Юлларда бозлавык, кар көртләре. Дәүләт автоинспекциясе Татарстанлыларга бик кирәк булмаганда ерак юлга чыкмаска һәм саклык чараларын үтәргә киңәш итә. Сайлаулар темасына күчәбез. Казанда Татарстан муниципаль район башлыкларының Россия президенты вазифасына кандидат Владимир Путинның ышанычлы вәкиле Ирина Гусева белән очрашу узды. Чара дәүләт башлыгының төбәк сайлау штабында үтте. Ирина Гусева билгеләп үткәнчә, хәзер илдә территорияларны үстерү эше яңадан җайга салына. Әгәр элек хакимият эшләрне үз белдеге белән башкарган булса, хәзер халык бу участокта ни буласын үзе хәл итә. Татарстаннан өйрәнәсе әйберләр бар, биредә халык таләп иткән гамәлләрнең сыйфаты һәм соны арта. Бүген кешеләр мөмкинлекләренең киңәюенә һәм уңайлыкларының артуына игътибар бирә. Быел Россия президентын сайлауда 4 кандидат катнаша. Бу хакта Россиянең үзәк сайлау комиссиясында сөйләделәр. Рәсми кандидатлар исемлегендә илнең гамәлдәге президенты Владимир Путин, Россия либераль-демократик лидеры Леонид Слуцкий, Россия Федерациясе коммунистлар партиясе әгъзасы Николай Харитонов, шулай ук Новые люди партиясе әгъзасы Дәүләт думасы вице-спикеры Владислав Дованков. Исегезгә төшерәбез, быел Россия президенты сайлаулары 15 марттан 17 мартка кадәр уза һәм тарихта беренче тапкыр 3 көн дәвам итә. Республикада махсус хәрби операцияда катнашучыларга гуманитар ярдәм җибәрү киң кулаш алды. Бу эштә һәркем үз өлешен кертергә тырыша. Әйтик, Түбән Кама районында геройларга җылылык бүләк итик дип исемләнгән акция старт алган иде. Шәһәр җитәкчесе ватанны саклаучылар көне алдыннан солдатларга исемле посылкалар җибәрү башлангычы белән чыккан иде. Хәрбиләргә районнан барлыгы 1000 шундый комплект туплап җибәрергә җыеналар. Теманы Түбән Камадагы хәбәрчебез Альбина Валиева дәвам итә. Пусть скорее победы возвращается. Шундай җылы теләкләр белән Сәймә Сабитова махсус тартмага акча сала. Гуманитар ярдәм җыю пунктына күңел кушу буенча килә. Безнең төп бурыч солдатларга сүз белән генә түгел, гамәл белән дә булышу дигән фикердә. Бары тик армия гына көрәшергә тиеш түгелдер дип уйлыйм мин. Без дә үзебездән ниндидер көч, күпмедер ярдәм күрсәтергә тиештер. Мин шул максат белән килдем. Менә озакламыйча 23 февраль бу бит инде Совет армиясе төзелгән көн дип әйтәбез инде шулай бит. Ил сакчылары көне дип әйтәбез. Аларга бу бәйрәмгә бүләк тә булыр иде. Җыелган чараларга солдатлар өчен җылы киемнәр, балаклава һәм башка кирәк яраклар сатып алыначак. Барлыгы 1000 комплект әзерләү планлаштырыла. Берсенең бәясе 15000 сум. Түбән Кама районы халкы солдатларга ярдәм итү өчен берләшә. Берәүләр акчалата булыша, икенчеләре оек-баш бәйли, өченчеләре маскировка шелтәрләре үрә. Бу юлы гуманитар ярдәм җыю пунктына окоп шәмнәре алып килделәр. Ул безнең бөтен халыкның булышу. Менә безнең апалар, балалар, безнең торучылар, менә җыялар, менә шушындый гуманитар помощь. Уртак эшкә һәркем үз өлешен кертә ала. Барлык мәгълүмат Добро.НК.РФ сайтында урнаштырылган. Җылы теләкләр күңел күтәренкелеге өчен бик тә кирәк. Альбина Вәлиева, Рафаль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Бүген республика тарафыннан махсус хәрби операцияда катнашучыларның гаиләләренә дә төрле ярдәм күрсәтелә. Шул исәптән район башлыклары белән очрашып, борчыган мәсьәләләрне хәл итү. Әйтик, Актаныш районында да шундый очрашу булып узды. Анда нинди сораулар күтәрелде? Бу турыда алдагы язмада. Егетләргә психологик ярдәм күрсәтү тиешенчә оештырылмый. Таныклыклар алуда да кыенлыклар бар. Әнә шундый һәм башка күп кенә сораулар борчый бүген махсус хәрби операцияда катнашучыларның гаиләләрен. Район башлыгы белән очрашудан файдаланып, һәркем үзен борчыган сораулар белән район җитәкчелегенә мөрәҗәгать итте. Очрашу барышында яңгыраган сорауларның берничәсе район хәрби комиссариатына кагылышлы иде. Алар да тиешле җавап бирде. Алар әгәр после болезни увольняться дип кайталар икән, и аларның какие-то выплаты эшләмәгән икән, удостоверениелар алынмаган икән, ул чагында без бөтенесен дә эшләп бетерәбез.
Бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучы егетләр һәм аларның гаиләләре белән эшләү өчен районда махсус хәрби штат булдырылган. Әлеге вазифаны Ландыш Бариева башкара. Борчыган сораулар белән һәркем турыдан-туры аңа мөрәҗәгать итә ала. Мин барам, чыгам, күрәм кешене, аңа ярдәм кирәк, психологик ярдәм кирәкме, медицинский ярдәм кирәкме, түләү буенчамы, ветеран боевых действий буенчамы? Нинди сораулар без аны бергә эшләтәбез. Шара барышында күп мәсьәләләрне шишу юлларын эзләделәр. Район башлыгы исә җитәкчеләргә һәр мөрәҗәгатьне язып алып, аларга кулдан килгәнчә ярдәм кулы сузуны оештыру бурычын йөкләде. Регина Саляхова, Ләлә Зайнуллина, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Быел Россиядә гаилә елы. Республикада да бу елга багышланган чаралар планы расланды. Районнарда шул уңайдан төрле чаралар оештырыла. Шушы арада Апас районының ЗАГС бүлегендә сөенечле вакыйга. Быел туган беренче бала теркәлгән. Тантаналы рәвештә туу таныклыгы тапшырылды. Бәхетле гаиләнең шатлыклы мизгелләре киләсе язмада. Район башкарма комитеты җитәкчесе Булат Әхмәтҗанов Рушан һәм Фирүзә Зариповлар гаиләсенең зур шатлыгы белән уртаклашып, район башлыгы Айрат Җиһаншиннан котлау һәм бүләкләр тапшырды. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гөлүсә Галләмова, социаль яклау идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гайнуллина һәм ЗАГС бүлеге начальнигы Рузалия Насыйбуллина Зариповлар гаиләсен чын күңелдән тәбрикләде. Гаилә елына гына түгел, һәр вакытта да шушындый күп балалы гаиләләребезне күрәбез, аларны беләбез. Сезнең дә шушындый зур матур вакыйгагыз белән чын күңелдән котлап китәсе килә. Киләчәктә мәрхәмәтле, шәфкатьле егет булып, ир кеше булып үсеп җитсен, Аллаһ боерса. 20 ел алар бер-берсе өчен ныклы терәк, башкалар өчен үрнәк булып тора. 3 гүзәл кыз тәрбияләгән. Бу көннәрдә аларның уллары туган. Аңа Раян исеме кушканнар. Кызга да риза, мала булгач инде икеләтә. Алия Галиуллина, Гөлнара Сөнгатуллина, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Казанның төрле мәчетләрендә бу көннәрдә үткән Мигъраҗ кичәсе уңаеннан чаралар узды. Апанай мәчетендә дә бу мөһим кичәне зурлап үткәрделәр. Иң истәлекле мизгел булып татар мәгърифәтчесе, тел галиме, язучы, тарихчы Каюм Насрыйның китап әт-тәрбия хезмәтен тәкъдим итү булды. Апанай мәчетеннән Мөршидә Җихан репортажы. Намаз мөэминнең мигъражы дип әйтелгән бер хәдистә Апанай мәчетендә үткәрелгән Мигъраҗ кичәсе дә ястү намазыннан башланды. 5 вакыт намаз уку шушы кичәдә фарыз кылынган. Элеклектән безнең халкыбыз бу кичәгә игътибар биргән. Элеклектән бабаларыбыз Мигъраҗ кичәләрен үткәргән, һәм шушы кичәләрдә алар мәчетләр укыганнар, салаватлар әйткәннәр, вагызлар сөйләгәннәр. Бу кичә аркасында без бердәшәбез, белемнәребезне арттырабыз, рухи яктан үсәбез. Кичә барышында шәкертләргә шәһадәтнамәләр дә тапшырылды. Мәчет каршында дини белемнәр алу курслары эшли. Милләткә, дингә хезмәттәргә насыйп эйләсен. Мәхәллә халкын Мигъраҗ кичәсе белән котлаган Равил хәзрәт Зөфәров аның дәвамлы булуын теләде. Сөенеп туя алмыйбыз, Аллаһка шөкер, шундый иркен, хөррият заманында яшибез, Аллаһка шөкер. Шундый матур итеп иманыбызны ныгыта торган хәер сәгадәт кичәләр. Шундый безләр өчен бәйрәм бу. Мигъраҗ кичәсенең асылын аңлаткан вәгазьләрдән тыш бәйетләр, мөнәҗәтләр дә әйтелде. Шунысы да игътибарга лаек, мәчетнең даими Апанай апалары дип исемләнгән фольклор төркеме дә бар. Ла илаһа илляллаһ, иман нурын яктыртыр. Мигъраҗ кичәсендә тәкъдим ителгән китап әт-тәрбия хезмәте аерым игътибарга лаек. Мәгълүм булганча, ул татар мәгърифәтчесе, тел галиме, язучы, тарихчы, этнограф Каюм Насрый китабы. Аны яңа басма буларак Иман мәдәният мәгърифәт үзәгендә Әхмәт хәзрәт Сабиров әзерләгән. Китабы тәрбия, ул революция хәтлек бик күп тапкыр басылган, кулдан кулга җиргән, укылган һәм ул китап миңа калса балаларга да, олыларга да бик мөһим, бик кирәкле китап. Шуңа да бүгенге көндә күбебез гарәп
гарәп хәрефен белми, күбебез татар телендә белми. Әмма шулай да гарәп хәрефендә милли үзаңында беләсе, үстерәсе килә. Шуңа менә бу китап алдагы китаплар чыгарган шикеллек, монда без инде татар телендә дә, рус телендә дә һәм гарәп имләсендә язылган, берләштереп чыгарган идек. Әлеге китап Татарстан Диния нәзарәте тарафыннан игълан ителгән гаилә һәм хәләл яшәү рәвеше елы уңаеннан басылып чыкты. Миграч кичәсендә катнашучылар өчен генә түгел, ул барыбыз өчен зур бүләк. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Бүген студияга кунакка танылган журналист, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Риман Галимханов килә. Ә мин Чулпан Әмери бүгенгә сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һәр кемгә дә үз төбәге матур. Үз урамы, таныш суқмағы, суларының тәме, болын яме, моңлы жырлы һәрбір куағы. Теңсіз миңа кичке уен узган, су буйларым, яшел тугайым, төбәгемне тигез яктыртучы, үз кояшым якын, үз айым. Һәр кемгә дә үз баласы якын, йөзе, күзе, кирфек бөртеге, үзенеке матур, теңсез матур, сөеп туймас татлы яз гүле. Һәр кемгә дә үз анасы якын, үз атасы кирсез сөйкемле. Һәр улы жан кемдер кадерлесе, алмаштырып булмый бер кемне. Сүксәләр дә мине син тиле дип, нәрсә айырасың эгоист? Кабатлыймын, үземнеке якын, канда, жанда кайный шушы хис.